Таһир, син монда нишлисең? Сәгать бит инде җиденче ярты. Борчылма, Ришат, без туры эфирның бу өлешен алдан яздырдык. Димәк, мин инде студиядә һәм башлыйм. Каршы алыгыз, Таһир Насибуллин! Дуслар, тагын бер тапкыр сәлам барыгызга да эфирда Сәләт Лайф, без Сәләтне күрсәтәбез. Дуслар, безнең бу Сәләт Лайф проекты безнең дуслар һәм партнерлар ярдәмендә үткәрелә. Аларга да бераз, алар, аларны да бераз искә алып китик. Димәк, быелны э, безнең э, студиянең эшчәнлеге Э, Яшьләр эшләре федераль агентлыгы һәм ресурслар яшьләр үзәге ярдәмендә оештырыла. В этом году деятельность нашей студии поддерживается Федеральным агентством по делам молодежи Российской Федерации Росмолодежь и ресурсным молодежным центром. Барлык безнең партнерларга да, тамашачыларга да, барыгызга да бик зур рәхмәт һәм без өченче чыгарылышны башлыйбыз. Димәк, э, әйдәгез иң баштан гадәттәгечә кичәге көн ничек узды, бераз яңалыклар турында сөйләшеп китик һәм инде мин iPadны алам, әйдәгез бергәләп берничә берничә Выйдегез фото карап китик. Димәк, безнең беренче фото, сез дә аны экраннарда күрәсездер. Э, бу фотода бар безнең әйдаман һәм сәлкешләр. Игътибар итегез. Димәк, сәлкешләр барысы да оча. Димәк, әйдаманнар сәлкешләргә инде очар канатлар бирә башлаганнар. Алга таба барабыз. Безнең киләсе фото. Әйе, без әйткәнчә, безнең өч төп юнәлеш бар. Ул да булса бию, музыка һәм театр. Ләкин кайвакыт без селфи ясарга да өйрәнәбез. Күргәнегезчә, монда селфи ясау буенча бер мастер-класс. Һәм э, әлегә аларда теоретик өлеш, анарысын телефоннарны алып, алар практик өлешкә күчәчәкләр. Алга таба барабыз, безнең өченче фотосурәт. Димәк, бүген җиденче чатырда э, бер алканы югалтканнар иде, шуңа күрә алар барысы да шушы чатырда алканы эзлиләр, ләкин борчылмагыз, алка табылды, барысы да шәп һәм без дәвам итәбез. Безнең киләсе фотосурәттә бер сәлкеш кызны күрәбез. Сәләт ул сәләтләрне ача, шуңа күрә бу кыз әле генә үз сәләтен аңлады, ул бармак ярдәмендә һава торышын билгели ала. Ләкин аның йөзенә игътибарлырак карасак, бу карашта әле бик эссе булачак дигән сүзләр бар кебек. Э, һәм инде алга таба барабыз. Безнең киләсе фото. Э, һәм бу фото, бу фото безнең кичке шар Бу фото безнең кичке чарадан. Бу фотода безнең Нурбәк абый э, бии, ләкин ул җиргә баса алмый, чөнки әйткәнебезчә, биләрдә бик кызу, хәтта җиргә басып та булмый. Һәм инде соңгы фото, кемнәр оча белми, Нурбәк абый кебек, алар чирмешәндә Гөлинә, Гөлинә, безнең бит туры эфир бара. Мин кичәге чарадан бик шәп репортаж әзерләдем. Репортаж. Кичәге кичке чараданмы? Кичке чарадан, әйе бит, безнең берничә лаборатория бара. Әйе. Бик шәп репортаж. Әйдә бергә карап үтик тамашачылар белән. Әйдәгез, алайса бергә менә Гөлинә репортажын карап үтик. Хәерле кич, дуслар! Безнең хәзерге вакытта кичке чарага сәлкешләр белән әзерләнү бара. Әйдәгез бу әзерлекне үз күзләребез белән күрик. Әйдә киттек. Бу Хәким, без аны җырчы буларак беләбез. Бу төнге утлар бүген миңа каршы Бүтән күренми бит синең карашың Тагын адаштым бу төрле күзләрдә Мин синең эзләрдә Мин монда ял итәм, ашыйм, чәй эчәм. Һәм инде иртәгә мин мастер-класс җырлар буенча бирәм. Алда гөлхәй, алда гөлхәй, монда рәхәт шуны бел. Хей! Вау! Апалар, апалар! Нам все очень нравится, мы в восторге. Мы сегодня здесь второй день. Дети с айдаманами. Айдаман у нас вообще супер. Лилия апа, Айгуль апа, наши айдаманы. Наш любимый Артем абый. Вообще красавчик, красавчик, да? Спасибо! Кызлар, кызлар, кая барасыз? Квест. Нинди квест? Белмим. Алар бөтенесе каядыр чабалар. Камерага просто. минем белән кочаклашырга теләделәр, миңа жалко. Уфтанма гомерләр яз кебек үтә ди. Монда монда нәрсә хәл булачак? Без белмибез. Без белмибез бер нәрсә дә. Монда миңа калып карарга ярый микән? Ничек уйлыйсыз? Ярый. Мин сезгә рөхсәт итәм. Мин карап җитешмим, беләсезме, миңа кызык. Әле берсеннән йөгереп килдек, әле театрдан килдек. Ә монда менә хә биюне карап үтәбез. Бу мохиттә рәхәт булдымы үзеңә менә? Энергетика шәпме? Әлбәттә, искиткеч. Димәк, дуслар, без әле генә менә Гөлинә репортажын карадык. Бик зур рәхмәт, Гөлинә. Чыннан да бик җылы атмосфералы һәм э, күргәнемчә, әлеге видеода, репортажда барысы да бәхетле, елмая, аралаша. Димәк, Арс Биләр форумында күңелләр, кәефләр шәп. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт Гөлинә репортаж өчен. Һәм инде, дуслар, без алга таба барабыз һәм безнең киләсе рубрикабыз Сәләтле кунак. Бүген бездә кунакта җырчы, укытучы, тәрҗемәче, туйларны тәмләп әчә-әчә дип алып баручы, бер Инстаграм караштан үзенә гашыйк итүче Данил абый Шаймуллин. Студиягә безгә онлайн форматта тоташачак безнең сәләтле кунагыбыз. Әлегә әйдәгез бераз комментарийларны укып алыйк. Димәк, э, сәләткә балаларны ничек җибәрергә, берәр нинди шартлар бармы дигән комментарий килгән безгә. Бу сорауга җавап бирәм. Әгәр дә сезнең балагызның сәләткә килергә теләге бар икән, аңа портфолио сызык сәләт нокта ру сайтына кереп, анда үзенең анкетасын тутырып, барлык портфолиоларны, барлык грамоталарны, мактау хатларын җыеп, э, бу системада йөкләргә кирәк һәм инде аннары анда сәләтнең проектлары бар. Проектларның берсен сайлап, бу проектка гариза җибәрсәгез, безнең әйдаманнардан, баш җитәкләрдән хат көтә аласыз. Барлык э, сәләттә булырга теләгән кешеләрне көтәбез сәләттә. Һәм мин күрәм безнең белән турыдан-туры эфирда, җанлы эфирда Данил абый Шаймуллин. Сәлам, Данил абый. Сәлам, Таһир абый. Хәлләрең ничек? Яхшы, үзендә ничек? Эх, шәп, ал да гел, ал да гел. Данил абый, беләсеңме, безнең бит монда Сәләт лайв чыгарылыш, ләкин менә мин хәзер синең йөзеңне күрдем дә, минем просто синең белән дусларча гына бераз сөйләшәсе килә, чөнки үзем дә сине бик сагындым. Э, Данил абый, син бит бездән ерак, бераз э, сөйләп кит әле, син хәзер кайларда, нәрсә белән шөгыльләнәсең? Мин хәзер Вьетнамда, э, хәзер мин хәзер Вьетнамда яшим, инде икенче ел. Э, шул вакытта мин э, инглиз теле укытучысы булып эшләдем монда. Хәзер инде минем карьера бетте. Чөнки мин Казанга кайтам, Алла бирсә. Чыннан да Казанга кайтасыңмы? Әйе, әйе, кайтам, кайтам, бер атнадан соң. Бер атнадан соң бик көтәм алайса сине, Данил абый. Шәп, сине Казанда көтәбез һәм дөресен генә әйткәндә, Казанда сине мин генә көтмим, синең хәзер фанатлар да бар, чөнки синең иҗатын үсә. Моның өчен бик зур рәхмәт һәм гомумән татар теле өчен популяштыру өчен сиңа зур рәхмәт һәм хөрмәт э, шәхсән миннән һәм Сәләт Лайф командасыннан. Э, Данил абый, тагын берничә сорау. Безнең хәзер Артс Биләр форумы бара һәм монда синең кебек иҗади сәлкешләр, катнашучылар җыелган. Әйдә бераз иҗат турында сөйләшәбез. Э, димәк, э, Данил абый, син бу бу иҗат аланында үзең ничек үсәсең хәзер, нәрсәләр эшлисең, нинди проектлар? Ну, хәзерге вакытта мин э, гадәттәгечә каверлар ясыйм, тәрҗемә, тәрҗемә итү ясыйм. Шунысы гына, мин алай ук зур планнар юк минем. Ни генә каверларны ясарга һәм Казанга кайтып, тагы да минем иҗатымны дәвам итәргә, итәргә, бәлки э, үземнең җырларымны башкарырга исәбем бар. Белмим. Шәп. Э, беләсеңме, искә төште, син бер атнадан Казанга кайтам дисең. Безнең э, тиздән булачак Сәләт Биләр форум һәм ул алан, анда безнең аланнар килә, Рухият аланы һәм мин уйлыйм, Рухият аланы да сине сагынып көтәдер Казанда. Димәк, Данил абый, һәм каверлар турында беренче шундый сорау бар иде. Иң беренче кавер кайсы җырга ясалган иде? Бер тарих сөйләп үтим әле сезгә. Бер ел элек, апрельдә мин локдаунда утырдым. Э, бер ярым ай. Просто өйдә утырдым, бер нәрсә эшләмичә. Күңелсезлектән акылдан язып, Мин төрле кызыклы видеоларны төшерә башладым һәм Инстаграмга куя башладым аларны. Аннары соң бер көнне минем дустым Илсияр э, апагыз Хисмәтова э, миңа минем переделка ясау сәләтемне искә төшереп, э, миңа шушылай мөрәҗәгать итте. Әйдә әле, Данил, ди, Валерий Меладзеның берәр җырын тәрҗемә ит әле. Барлык кызлар Валерий Меладзены ярата икән. Син моны булдыра аласың, ди. Мин ике, миңа ике тапкыр әйтергә кирәкми. Мин шуннан, ну, шуннан башлады инде ул минем э, иҗатым, хәзерге иҗатым. Шәп, бик зур рәхмәт э, җаваплар өчен, Данил абый. Тагын, э, беләсеңме, безнең монда шундый фишка бар. Сәләт Лайв студиясенең кунаклары белән без төрле уеннар уйныйбыз һәм әлбәттә синең өчен дә бер уен әзерләдек, ләкин миңа калса бу синең өчен бераз җиңел булачак. Э, русча әйтмешли синең стихия бит бу переделкалар. Әле генә шулай әйткән идек. Э, төрле э, җырларны татарчадан русчага, русчадан татарчага тәрҗемә итү. Һәм безнең бәйге дә моның белән бәйле булачак. Димәк, без берничә текст әзерләдек, берничә җырны. Һәм мин сиңа аларны укыйм. Җырламыйм, укыйм, чөнки мин синең кебек җырлый белмим. Мин җырлый башласам, безнең тамашачылар саны азаерга мөмкин. Мин сиңа аларны укыйм, алар рус телендә дә бар, татар телендә дә бар, һәм аларны тәрҗемә итәргә кирәк. Килештекме? Килештек. Алайса башлыйбыз. Димәк, беренче җыр, ул җыр бик популяр. Ты Венера, я Юпитер, ты Москва, я Питер, люди, помогите дышать. Һәм Данил абыйдан татарча версиясе. А, ты син, ми, син Венера, мин Юпитер, ми, син Москва, мин Питер. Э, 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 булышыгыз, ярдәм ит син. Какие там слова? Люди, дышать, помоги. Дышать. Э, ярдәм итегезче суларга, э, бәлки шулай бетерергә мөмкин. Мин мин ул җырны белмим, чөнки мин 2 ел э, Рәсәйдә тормадым. Мин сезнең хәзерге хәзер хәзерге вакытлар бик күп сюрприз көтә, Данил абый. Бик күп сюрприз көтә сине монда. Һәм алга таба барабыз. Киләсе җырны барлык кешеләр беләдер. Слава Марлоуның җыры. Ты горишь как агония. У меня агония, это любовь или паранойя. Бу җырны беләсеңме? Беләм. Ага. Димәк, 5 секунд уйларга мөмкин. Син янасың ялкын кебек. Э, э, мине э, югалтам мин ирек. Так. Это любовь. Бу, бу мәхәббәтме бу? Әллә бу паранойя? Шәп, шәп, рәхмәт бик зур, алга таба барабыз. Һәм киләсе җыр, ул җырның биюен сәләттә һәркем белә дип уйлыйм, ул Малинки җыры. Һәм без әлеге э, юлларны сайладык. Малинки, малинки, такие вечеринки, зеленые тропинки, где тихо и свежо. Э, малинка ничек татарча буласың ул аны? Э, малинка, ну җиләк дип әйтик, җиләк. Җиләк. Җиләкләр, җиләкләр, шундый дискәтүкләр менә. Веселый кызык сукмаклар, монда кызык һәм шәп. Рәхмәт, рәхмәт. Яхшы алга таба барабыз. Ә хәзер татарчадан русчага тәрҗемә итәбез. Э, димәк, тал бөресе, тал бөресе, тал бөресе талларда, сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда? Э, почка ивы, почка ивы, почка ивы на иве. Почка ивы, почка ивы, почка ивы там растет. Соловей, скажи-ка мне ты, где любовь моя живет? Соловей, скажи-ка мне ты, где любовь моя живет? Видите, как просто. Шәп, шәп булды, Данил абый. Миңа калса, тагын бер кавер синдә инде бар. Алга таба барабыз һәм бишенче җыр, Сәләт җыры. Сигез дөньяда сигез төс күрәм, нурга күмелгән Сәләт ягы. В восьми мирах я восемь цветов вижу, в лучах купается. купается Сәләтский край. Шәп, шәп, рәхмәт, Данил абый. Э, дөресен генә әйткәндә, шуның белән безнең уен тәмам. Бик зур рәхмәт безнең белән уйнаган өчен. Һәм бәлки синең тагын әйтергә теләгән сүзләр бардыр Сәләткә, Бар, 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 тамашачыларга. бар, бар. Барлык э, сәлкешләргә, барлык әйдаманнарга, баш җитәкләргә, э, директорларга, оештыручыларга зур рәхмәт тапшырам. Һәм әлбәттә сезгә мин э, хәзерге заманда бик э, нык кирәк торган әйбер телим мин. Сәламәтлек бар тик сәламәтлек кенә телим. Исән сау булыгыз, исән сау торыгыз. Бик зур рәхмәт, э, Данил абый, шушы җылы сүзләрен өчен һәм рәхмәт безнең студиягә килгән өчен. Дуслар, шуның белән безнең сәләтле кунак рубрикасы тәмам. Без синең белән саубуллашабыз, Данил абый, һәм безнең эфир дәвам итә. Димәк, һәм киләсе булып безнең тагын бер рубрика килеп чыга, ул да булса сәләтле сәламнәр һәм әлеге рубрикада безнең сәлкешләр әтиләренә, әниләренә сәламнәр юллый. Димәк, карыйбыз. Минем иң яраткан туганнарым, мин сезгә сәлам әйтәм. Сәлам, әни, әти, апаем. Әти әниләргә Сәләт Лайфтан кайнар сәлам. Әти белән әнигә Сәләт Лайфтан сәлам. Сәләт Лайфтан сәлам. Сәлам. Без дәвам итәбез, дуслар. Шулай ук безнең сәләтле кунак рубрикасы белән дәвам итәбез. Тагын бер кунагыбыз студиядә. Киләсе кунак Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисты. Зәңгәр шәлдә Булат, ә реаль тормышта Ришат Әхмәдуллин. Димәк, безнең белән студиядә Ришат абый. Сәлам, Ришат абый. Сәлам. Ничек хәлләр? Аллага шөкер, рәхмәт. Бар да яхшы. Менә шушы э, сәләтле атмосферада сәләтләнеп кайтып китәм бүген. Шә, бүген китәсез дә мени? Әйе, бүген китәм. чөнки Тагын бераз тәгәшкә. ә, аңлашылды, театрга. Әйе. Әйдәгез әле бераз э, Ришат белән театр турында сөйләшик. Нинди яңалыклар бар Камал театрында гомумән? Аллага шөкер, менә шушы авыр заманнарда яшәсәк тә, театр безнең үз эшчәнлеген туктатмый, премьералар да чыгарып тора. Без инде менә ике көннән инде отпускыга ялга чыгабыз. Безнең сезон тәмамлана, шулаймы? Без сезонны инде тәмамладык 25 июнь көнне, ләкин әле барыбер менә теге вак-төяк эшләр бар. Театр 30 июньгә кадәр эшли. Иртәгә менә безнең җыелыш һәм инде без ялга китәбез. Һәм Алла боерса, яңа 116 сезонда инде без театр белән янәдән очрашачакбыз. Шәп, сезгә 116 сезонда да, барлык булачак сезоннарда да уңышлар телибез. Һәм э, менә шундый сорау бар. Актерлар бит алар бераз сәер кешеләр. Шулай. Э, Гомумән, иҗат бәлки- кешеләре сәер Әйе, кешеләр. әйе, шулай. Һәм, э, димәк, безнең Арт Биләр форумында барысы да сәер, шулай бит. Э, без дә синең белән бераз соңрак сәер уеннар уйнаячакбыз, ләкин аның алдыннан бәлки репетицияләр вакытында булган, яисә хәтта театр, э, спектакль вакытында булган кызыклы берәр очрак бармы безнең тамашачылар өчен сөйләп китергә? Ох, беләсеңме, алар чыннан да бик күп. Э, мәсәлән, менә истә калганнары, хәзер көтәм сине спектакленең премьера көннәре. Мин э, миңа беренче тапкыр тискәре образ бирделәр. Ә мин анда э, ничек дип әйтим инде, ярар әйтеп тормыйм кемне уйнаганымны, ләкин менә шушы образымны башкарып чыккач, залдан миңа бер апа хайван дип кычкырды. Чынлап. Чынлап кычкырды, әйе. Менә безнең тамашачы, татар тамашачысы бит инде бик ышанучан һәм инде э, әле күп кенә бер ел эчендә шушы э, образымны караганнан соң минем подписчикларым, гомумән поклонникларым кимеде. Менә Ришат, син шундый әшәке кеше икән, белмәдек бит моңарчы. А, бау ятсыз икәнсең дип җырдылар. Ну, миңа калса, бу бит бары тик э, синең чыннан да бик э, яхшы актер булганын аңлата, шулай Ну, бит? Бәлки шулайдыр инде. Образ, әйе, образны бик ышанып яхшы уйнаган. уйнаганбыз, ләкин э, димәк, э, әгәр дә шундый хәл булган икән, миңа калса, синең поклонниклар чыннан да сиңа ышана, ярата сине, чын-чынлап. Рәхмәт. Менә тагын бер кызыклы э, менә без артистлар инде, актерлар. Мин менә уйный-уйный э, ниндидер барыбер һәрбер спектакльгә яңалык кертергә тырышабыз. Һәм бу Әрем исе спектаклендә хәзер э, Сәйяр образын уйныйм. Э, Сәйяр ул шундый э, табигый табигатьтән туган бала инде ул менә шундый теге бик э, хисчән, шундый җырларга яратучан, бик романтик э, рухлы егет. Һәм миңа монда партнер инде минем остазым Илдар абый Хайруллин, Татарстанның халык, Россиянең атказанган артисты. Хәзер миңа уйламаганда гына алма бирде. Әйе. Һәм инде мин шушы алма, ә моңарчы аның алма биргәне юк иде. Һәм мин бу алма белән ничек тә булса уйнарга тиеш бит инде. Әйе. Ә, шушы алманы, әйтәм, нишләтим инде? Ярый, мин моны ашый башладым. Ә, Ашыйм, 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 ашыйм һәм бөтен тулысынча алманы мин авызга тутырып бетердем. Хәзер чәйнәргә өлгермәдем, чата гына алмыйм. Илдар абый миннән көлә. Мин хәзер ычкындым. Ә, зал көлә башлады, мин үзем көләм һәм мин тыгылдым. Хәзер мин әйтәм, нишлим мин? Әйтәм, мин яра киттем дип, э, сәхнә артыннан чыгып, инде шушы алманы кире чыгарып, көчкә сулап әле ул. Әйтәм, юк, бүтән башлам, әйтәм, Илдар абый миңа бүтән алма бирмәс инде. Безнең дә форумда дөресен генә әйткәндә бик ошаган бер очрак бар иде. Сәхнәдә, э, биләр сәхнәсендә кичке чара алып барганда, менә шулай микрофон белән микрофонга сәлам, сәләт дип әйтү өчен авызны ачкан идем, бер бөҗәк керде. Шундый зур бөҗәк. Һәм шулай ук бик кыен иде дәвам итү, ләкин артистларга бит дәвам итәргә кирәк шуңа күрә. Шулай. Андый очраклар бик күп, ләкин мин аларның барысын да хәтерләп бетермим генә. Менә соңгы әле Зәңгәр шәлдә, э, хәзер без анда сугышу сәхнәсе бар. Минем анда пычагым. Хәзер э, ташлыйм да инде мин пычакны. Э, Тимуш ничектер егылып, аягы белән ни пычакны этеп җибәрде дә, пычак оркестр чокырына төште дә, бер скрипкачының башына килеп төште пычагым. Барысы да. О, дип куйдылар. Барысы да яхшы тәмамлангандыр дип ышанып калабыз. Әйе, хәтәр профессия, чыннан да хәтәр профессия. Э, ярый, димәк, э, без монда мондагы кунаклар белән, безнең студиягә килгән кунаклар белән һәрвакыт ниндидер уен уйныйбыз һәм Риза. безнең бүгенге уен актерлык осталыгы белән бәйле булачак. Э, димәк, безгә кирәк менә бу реквизит. Әйе. Монда бернинди сценарий да юк. Моны алабыз. Берәү синдә, берәү миндә. Так. Димәк, хәзер э, мин берничә очрак сөйләячәкмен, ниндидер образлар һәм э, без битне менә болай ябачакбыз. Мәсәлән, мин әйтәм э, бака дип, бака. Һәм без болай ябабыз да, мин саныйм 5-кә кадәр. 5, 4, 3, 2, 1. Без боларны төшерәбез дә һәм камера каршында бака булырга тиешбез. Без аны йөз белән уйнарга тиеш. Йөз белән, әйе, йөз белән. Әгәр дә хәрәкәтләр кирәк, Ничек телисең, монда бернинди кысалар да юк, бу сәләт, мөмкинлекләр мохите, шуңа күрә башлыйбызмы? Риза. Димәк, э, киттек. Беренчесе иң бәхетле сәлкеш. 5 4 3 2 1. Яхшы, димәк, бу иң бәхетле сәлкеш иде. Э, наигрыш года 2021 мин. Шәп, шәп. Димәк, димәк, алда барабыз, тагын дүрт очрак бар безнең. Киттек. Э, һәм э, син мультфильмнар яратасыңмы? Бик. Димәк, киләсе образ Шрек мультфильмын, мультфильмыннан песи карашы. Димәк, 5 4 3 2 1. Шәп, шәп. Һәм алга таба барабыз. Э, аннан соң сораячакмын, кайсы иң авыр иде дип, ярыймы? Димәк, Шрек авыр идеме? Юк. Яхшы, ал. Конечно, кемнән сорыйм соң мин? Юк. Димәк, киләсе очрак, киләсе очрак. Килеп чыкмаган паспорт фотосы. 5, 4, 3, 2, 1. Димәк, шулайрак күз алдыбызга китерәбез без килеп чыкмаган паспорт фотографиясен. Мин кайсы монда карарга тиеш бит? Э, менә э, безнең әйе, бу камера синеке һәм бу камера минеке. Яхшы, димәк, килеп чыкмаган паспорт шәп. Бик ошаган. Ә чагыштырырга мөмкинме? Паспорт яныгыздамы? Ой, мин. О. Димәк, тагын ике очрак калды. Киттек. Иң югары нотаны алган мизгелдә опера җырчысы. 5, 4, 3, 2, 1. Шәхсән мин шулай күз алдыма китерәм. Шәп, шәп. Һәм инде алга таба барабыз. Соңгы образ. Форумнан китәр алдыннан сәлкешнең монсу йөзе. 5, 4, 3, 2, 1. Шәп, дуслар, сезгә бу уен ошаган булса, комментарийларга языгыз, ничек сиңа уен? Ришат Бик абый. кызыклы. Бик кызыклы. Бәлки Әйе. син дә берәр образ әйтерсең безгә. Китер алдыннан. Менә башка бер нәрсә килмәде. Бәлки ашханәгә сыңа калган сәлкеш. Ә тагын берәү. Бар тик синең өчен генә. 5 4 3 2 1. Нәкъ менә шулай безнең сәлкешләр кайчак Биләрдә, Арт Биләр форумында кичке ашка сыңа калалар. Рәхмәт, Ришат абый. Э, Мин дә һәм сыңа калам ахры хәзер. Димәк, э, безнең чыгарылыш дәвам итә һәм инде соңыннан шундый бер сорау, нинди теләкләр бар гомумән безнең катнашучыларга, бәлки әйтер сүзләр калгандыр? Беренчедән, э, мин бик рәхмәтле э, шушы Сәләт форумында булуыма, Биләр форумында. Чөнки мин әле Биләр форумында беренче тапкыр. Моңарчы инде мине менә 5 ел дәверендә чакыралар, ләкин минем килә алмадым моңарчы эш белән сәбәпле. Менә инде бу юлы мин килүем белән бик бәхетле. Монда шундый җылы атмосфера, гомумән, монда эш атмосферасы, монда дуслык атмосферасы хөкем сөрә. Һәм балаларның менә шундый актив булулары һәм сәләтле булулары мине шаккатырды. Менә әгәр дә ел да шундый сәләтле балалар бар икән, мин гомумән яшьләргә сокландым. Алар чыннан да сәләтле, монда чыннан да сәләтле балалар. Алар бик актив, бик эшчән, бик тырыш. Сәләткә бары тик уңышлар гына телим. Алга таба да шулай дус булып яшәргә насыйп булсын. Амин. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт, Ришат абый. Һәм инде безнең белән кунакта Галиәсгар Камал исемендәге театрның актеры, артисты Ришат абый иде. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт. Рәхмәт, күрешкәнгә кадәр. Һәм без кунагыбыз белән, сәләтле кунагыбыз белән саубуллашабыз. Һәм инде, дуслар, безнең чыгарылыш алга таба бара. Безнең Биләрдә бик күп кенә командалар эшләп килә һәм бу командаларның берсе медиа үзәге. Һәм медиа үзәге безгә әзерләде бер бүләк. Димәк, карыйбыз. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт әлеге видео өчен медиа үзәгенә. Э, һәм инде дуслар, безнең чыгарылышыбыз әкрен генә ахырына якынлашты. Һәм без аны һәрвакыт иҗади кунагыбыз, иҗади номер белән тәмамлыйбыз. Һәм бүген бездә кунакта Кубрат хан аланы сәл кеше Камила Михайлова. Сәлам, Камила. Сәлам. Э, ничек хәлләр, как у тебя дела, как настроение, как Артс Биляр форум? У меня шефовское настроение, мне все нравится, я уже здесь третий год, я просто в восторге. Э, бик зур рәхмәт. Камила, мы сегодня будем петь нинди җырны җырлыйбыз? Сегодня я спою татарскую песню «Ай җаный, вай җаный» в современной обработке. Шәп, бик зур рәхмәт, Камила, сәхнә синеке, башлыйбыз. Җырла, җырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез сезгә нинди җыр кирәк? Эй, сезгә нинди җыр кирәк? Сезнең алда җыр җырларга сандугач теле кирәк. Ой, җаный, баҗаный, сезгә нинди җыр кирәк? Казан бакча сараю баганалары чыршы Казан бакча сараю баганалары чыршы Эй, баганалары чыршы Башыгызга моңнар төшсә сез дә булырсыз җырчы Ой, җаный, баҗаный, сез дә булырсыз җырчы Безнең юллар куя үләне карап үтәргә кирәк. Безнең юллар куя үләне карап үтәргә кирәк. Эй, карап үтәргә кирәк. Җыр белмәгән, җыр сөймәгән безнең Казанда сирәк. Ой, җаный, җаный, безнең Казанда сирәк. Афәрин, бик зур рәхмәт. Камила, мин дә хәтта урында утырып тора алмадым, биедем. Э, димәк, Камила, син үзең дә матур, синең тавышың да матур, күлмәгең дә матур, шуңа шундый бездән кечкенә генә бүләк. Матур дигән бу значокны сиңа бүләк итәбез. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт. Биргечне. Рәхмәт. Шәп. Димәк, дуслар, шуның белән безнең Сәләт Лайф өченче чыгарылыш тәмам. Без җанлы эфирда Сәләтне күрсәтәбез. Безнең белән булыгыз һәм иртәгә сәгать 6 тулып 30-да 30 минутта очрашырбыз. Пока-пока. Пока-пока. Ничек? Биләр форум.